Хәрби авиация үшін двигателер Уфаның моторлар жетіштіру бірләшмәсендә жиыла. Августтан берді оқыту үзәге ашылған. Рөстәм Миңнехановқа аны Ради Хабиров белән Ростех корпорациясының авиация комплексы директоры Анатолий Сердюков күрсәтте. Здесь, по большому счету, мы учим на основе применения немецких программ. Реализуем СПВ виртуально, после чего берем программу, несем ее за станки и уже реализуем в металле. Мында 220 берәмлек заманча жиһаз бар. Алар авиация өчен двигательләр җыйганда кулланыла. Биредә Ростехның Башкортстандагы оешмалары өчен белгечләр әзерлиләр. Ел сайын 2000 кеше укытылачак. Балалар өйрәнәләр эшләргә станокларда с программным управлением. Мында алар бұл профессияны 4-3 разрядка өйрәнәләр. За месяц обучения мы научились писать программы на данном станке, на токарном, читать чертежи. Бу уку елыннан нигездә Уфаның машина төзү һәм авиация көллияты студентлары белем ала. Это интересно попробовать, интересно узнать как бы свои силы и вообще просто интересная профессия. Я планирую здесь до конца доучиться, научиться всему, что могут дать в этом цеху и хорошо работать. Рөстәм Миңнехановка станоклар белән махсус программа аша идарә итү алымын күрсәттеләр. Президент остаханәләрен дә карый. Соңгы 5 елда Татарстанда да ресурс үзәкләр күп ачылды. Мы в последние годы тоже много уделяем внимания созданию ресурсных центров, то есть на базе техникум, на базе профтехучилищ. Но здесь вот этот центр, он создан при большом промышленном объединении. Много мы по миру ездим, смотрим, но это вот мировой уровень. Вот если что-то делать, надо делать вот так. И самое главное, у этого предприятия никогда не будет проблем с кадрами и профессиональным уровнем. Башкортстан тәҗрибәсен исә Татарстанда да тормышка ашыру уе бар. Татарстан очень активно развивающийся регион. Татарстан актив үсештә булган төбәк, эшкәртү сәнәгате, машина төзелеше көчле. Икътисад өчен бу бик мөһим. Шул ук вакытта Татарстанның бездә җитештерелгән продукциягә ихтыяҗы бар. Ә безгә сездә эшләнгән әйберләр кирәк. Территория ягыннан да, тарихи яктан да бергә үсештә булган төбәкләр өчен бу мөһим. Обсудить, конечно, это, потому что абсолютно, подчеркиваю, и территориально, и структурно, и исторически регионы развивающиеся рядом. Әлеге бергәлек хакында искәртеп торучы символик билге дә бар хәзер. 2 җитәкче агачлар утыртты. Эш сәфәре Күмертау авиация предприятиесендә дәвам итә. Оешманың хәле яхшылардан булмый, әмма хәзер үсеш программасы да, заказлары да бар. Мында Рөстәм Миңнеханов вертолеты Россия компаниясының директорлар советы утырышында катнаша. Соңыннан Башкортстан башлыгы белән аерымда сөйләштеләр. Ради Хабиров эшмәкәрләр белән Татарстанга килү теләген җиткерде. Если будет возможность встретиться с руководителем предприятия Татарстана, мы вместе. Әгәр дә Татарстан предприятиеләре җитәкчеләре белән очрашу мөмкинлеге булса, без бергәләп эш планын раслар идек. Мин һәрвакыт әйтәм, безнең бергәләп эшләргә теләк тә, уңай карарлар да бар. Өстәвенә күп оешмалар шулай эшли дә инде. Но если мы с вами к этому еще дополнительную энергию придадим, мне кажется, это будет гораздо более эффективно. Мы с удовольствием готовы в любое время принять бизнес-миссию. Я обязательно сам приму участие, соберу руководителей предприятий. Вы сделаете первый шаг, мы потом приедем к вам. Рөстәм Миңнеханов Башкортстанда транспорт өлкәсендәге кайбер проектларга югары бәя бирде, гомумән үсеш белән бәйле үзгәрешләрне хуплады. Башкортстаннан Гөлназ Сайфетдинова, Миләүшә Латыйпова, Рузил Имамов, Яңа Гасыр каналы.